Тирә-юнебезгә яшеллек бирүче, сулар һавабызны чистартучы, урманнарны саклау, агачлар утырту барыбызның да уртак бурычы. Һәркем үзе яшәгән җирне матурларга, сакларга тиеш. Илеш районы халкы да тирә-юнебезне яшелләндерүгә өлеш кертеп, Яшел Башкортстан экологик акциясына актив кушылдылар. Район үзәге предприятиялары, учреждениялары һәм оешмалары хезмәткәрләре беркетелгән җәмәгать территорияларында агачлар утыртты. Шулай ук бу көнне Хәтер бакчасы халыкара патриотик акциясе кысаларында Түбән Яркәй лицей янында яшь нарат үсентеләреннән аллея булдырылды. Бу изге эштә район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин һәм Башкортстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Айбулат Хажин катнашты. Несмотря на пасмурную погоду, настроение приподнятое у всех, потому что благое дело делаем. Мы природу насыщаем новыми саженцами, новыми деревьями. И в Илишевском районе очень важно то, что практически в каждом подворье, в каждом учреждении, в каждой организации сегодня активно принимают участие в акции «Зеленой Башкирии». Более 2300 человек сегодня вышли на посадку саженцев. Вот мы сейчас как раз на этой аллее сажаем 600 саженцев сосны. А вообще Илишевский лесхоз планирует только в этой весной посадить более 220 тысяч саженцев, крупномеров, кустарников и других растений, что, безусловно, и украсит район. Ну и самое главное, конечно же, будет в помощь экологии нашего региона. Түбән Яркәй лицей укытучылары һәм баланы үстерү үзәге хезмәткәрләре белән берлектә яшь үсентеләр җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Бөек Ватан сугышында тыныч тормыш өчен көрәшкән каһарман райондашларыбыз истәлегенә багышлап утыртылды. Бик яхшы кәеф белән чыктык өмәгә. Бүтән район кешеләре җыелышканда бездә артта калышмаска тырышып, кызлар белән агач утыртырга чыктык. Көн алама булуга карамастан, кәефләребез нык әйбәт. Яхшы кәеф белән Дорожник җәмгыяте хезмәткәрләре дә агач утырту өмәсенә актив кушылдылар. Барлыгы 53 кеше хезмәт куйды. Миләш агачы утырттык, 110 штук. Яңгыртып чыктык пальцетикларны. Шундый эшләр. Нинди кәеф белән чыктысың коллектив? Кәефләр яхшы. Көндә менә башта яңгырлы торган батырланып китте. Эш беткәч, кояш та елмайды. Уют, Аграил или Жилсервис җәмгыяте эшчәннәре дә яшәгән төбәген матурлауга, яшелләндерүгә өлеш кертергә омтылдылар. Безнең оешмага 110 агач утыртырга дигән йөкләмә бирелгән иде. Шушы агачларны без тырышып, технология буенча утыртып чыгабыз. Агач утырту ул ир кешенең үз гомерендә көндәлек эше булмаса да постоянно булырга тиеш. Ир кеше ул бер агачны тәктә утыртырга тиеш. Шуңа безнең оешмада основном ир җегетләр эшли, шуңалар тырышып эшлиләр. Яшелләндерү акциясына Илеш электросеть җәмгыяте егетләре барлык көчләрен салдылар. Агачларны дөрес итеп утырту технологиясын үтәделәр. Утыртабыз. Миләш агачлары 150 төп. Бүген безнең коллективтан 50-55 кеше куелды шушы эшкә. Бу эшне кирәк дип саныйбыз. Үзебез өчен дә, табигать өчен дә, район өчен дә матур булыр дип өмет итәбез. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре дәртле итеп җырлаган кебек, күңелле итеп эшли дә беләләр. Алар Сабантуй яланына күмәкләшеп, дәртләнеп, тал агачларын утырттылар. Безнең бу битендә коммунистик өмәләр вакытында яшәгән, эшләгән, һәр вакытта хәтердә күмәкләп, сыйлышып, матур итеп җырлай, гармун тартып, өмәләргә бара торган иде. Ул вакытта һәркем үзенең яздан башлап инде үзенең тирә-ягын чисталыкка, пөхтәлеккә әйләндерергә тырыша торган иде. Бу эшләр хәзерге чорда да үзенең урынын тапты дияргә була. Үсентеләр белән урман хуҗалыгы тәэмин итте. Утыртыласы агачлар алдан хәзерләнеп куелган иде. Районда барлыгы 4410 агач үсентеләре утыртылды. Билгеле, Илеш киләчәктә дә территорияны яшелләндерүне дәвам итәчәк. Иң мөһиме, утырткан агачлар яшеллек белән сөендерсен дигән теләк белән таралыштылар Яшел Башкортстан акциясында катнашкан илешлеләр.